Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бөрханова. Бу көннәрдә районда татар әдәбияты көннәре бара. Аның буенча күп кенә кызыклы чаралар, якташ язучы шагыйрьләр белән очрашулар үткәрелә. Татарстанның халык шагыйре Мөдәррис Әгләмов иҗатына багышланган кичәдә безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Мөдәррис Әгләмовның иҗатына багышланган чара Түбән Биш мәктәбеннән башланды. Иҗат әһелләре укучылар белән очрашып, якташ язучыбыз Мөдәррис аганың тормыш юлын, аның белән бәйле истәлекләрен барладылар. Мөдәррис Әгләмов Түбән Биш мәктәбендә укыган, аның истәлегенә биредә музей кабинетта булдырылган. Тормыш иптәше Нәҗибә Сафина бергә гомер иткән елларын кичә барышында бик сагынып сөйләде. Мин гел бер нәрсәне уйлыйм. Нинди бәхетле туфрак бу. Зәй туфрагында Мөдәррис үскән. Зәйнең Мөдәррисе бар. Мөдәррис гениаль шагыйрь. Менә бүгенге тел ситуациясында тагын икенче Мөдәррис барлыкка килер дигән өмет юграк. Без Акыш күлендә язучыларның анда дачалары бар. Иҗат йортлары дип әйтергә була инде. Шунда без күршегенә булдык аның белән. Аннан соң әле ул без суенчагында Тулай торакка килеп тора иде. Ул бит инде сәях. Минең Зөлфәтнең шигыре дә бар. Их, син сәях дустым, нәни гигант дигән. Ул кичкенә буйлы булган күрә, нәни гигант дип атаган иде. Карлар төшми, карлар тик тора, тибрәнгәләп искә күтәрелә безнең нәни авлат йорткына. Кунаклар Ринат Фәрдиев исемендәге татар гимназиясендә дә булдылар. Китапханә, музей кабинетлар белән таныштылар. Мәктәптә эшләп килүче балалар театры спектакль сәхнәләштереп күрсәтте. Мөдәррис Әгләмовның шигырьләрен сәнгатьле итеп сөйләделәр. Якташларының иҗаты белән укучылар да яхшы таныш. Исәнмесез яшибез без, Аллага шөкер. Әдәби чара шәһәребезнең Субух Рафиков исемендәге үзәк китапханәдә дәвам итте. Китапханә фойесында иҗат әһелләрен җыр, бию, матур сүз белән каршы алдылар. Район җитәкчелеге дә чара кунакларын сәламләде. Мөдәррис Әгләмовның балачагын тасвирлаган күренеш тамашачыны таң калдырды. Мәктәп укучылары, китапханә хезмәткәрләре әдипнең шигырьләрен сөйләделәр. Чарада шулай ук Мәгариф идарәсе белән берлектә укучылар арасында Мөдәррис Әгләмов шигырьләрен сәнгатьле итеп сөйләү буенча бәйге һәм аның әсәрләренә ясалган рәсем конкурсына нәтиҗә ясалды. Район башлыгы Разиф Кәримов кунакларны сәламләп Түбән Биш авылы бер юлы 3 Тукай премиясе ияләрен биргән төбәк. Без моның белән горурланабыз диде үз чыгышында. Түбән Биш җирлеге безгә бер юлы 3 күренекле шәхесне Габдулла Тукай исемендә дәүләт премиясе лауреатлары биргән талантларга бай җирлек. Аларның Татарстанның халык язучысы Рабит Батулла бүген килеп чыга алмады. Татарстанның халык шагыйре Мөдәррис Әгләмов, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Николай Иванович Дунаев. Әдәби кичә барышында күп ихлас, җылы сүзләр әйтелде, истәлекләр яңартылды. Телебезне саклау, әдәбиятыбызны өйрәнү, язучы шагыйрьләребезне онытмау һәркемнең изге бурычы дигән теләк фикерләр җиткерелде. Адилә Бөрханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Инвалидлар 10 көнлеге күпсанлы чаралар игелекле эшләрне үз эшенә алды. 8 декабрьдә Тату гаилә балалар бакчасында декаданың ябун тантанасы узды. Берсеннән-берсе матур һәм оста итеп куелган концерт номерлары башкаручы балаларны бер дә физик мөмкинлекләре чикле сабыйлар чыгышы димәссең. Бакчада узган чара хакында киләсе видео язмада. Грант выиграли в 2017 году. Все оборудование получили. Тату гаилә балалар бакчасы мөдире Мария Петрикова район башлыгын бакча эшчәнлеге белән таныштыра. Биредә балаларның саулыгын ныгыту максатларында төрле кабинетлар эшли, төрле уеннар рәвешендә дәресләр алып барыла. Һәр кайсының сәламәтлеге игътибарда, алар белән тәҗрибәле белгечләр шөгыльләнә. А теперь мне. Раз! Бакчага хәйриячеләр, шәһәр оешмалары һәрдаим ярдәм күрсәтеп тора. Зәйнең ире оешмаларының берсе аш суы әзерләү бүлмәсенә плита һәм духовка шкафы бүләк иткән. Район җитәкчелегенә зур рәхмәтләрен бакча мөдире Мария Петрикова җиткерде. Разиф Галиевич, бик зур рәхмәт сезгә, потому что действительно вы наших детей всегда поддерживаете, всегда стараетесь в свое время найти для нас и прийти, посмотреть. Тату гаилә балалар бакчасында 74 малай һәм кыз тәрбияләнә. Оста итеп чыгыш ясаучы балаларны сәламәтлекләре шикле дип әйтеп булмый. Кунаклар алдында һәр кайсы рәхәтләнеп чыгыш ясый. Адилә Бөрханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.
Көннәр салкын туры сәбәпле янгын чыгу куркынышы да арта дип хәбәр итә район янгын күзәтчелеге бүлеге. Күңелсез хәлләр барлыкка килмәсен өчен янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен төгәл үтәргә кирәк. Районда чыккан янгыннар хакында тулырак киләсе видео язмада. 8 декабрь иртәнге 3 сәгать 46 минутта 88 янгын сөндерү бүлегенә Югары Лыжы авылында янгын чыгу турында хәбәр килеп ирешкән. Биредә дача буларак файдаланучы йорт янган. Янгынның ни сәбәпле чыгуын ачыклау эшләре бара. 10 декабрьдә кичке сәгать 9лар тирәсендә Исказайда янгын чыга. Биредә Кызыл Армия урамындагы бер хуҗалыкта гараж яна. Ут электр җиһазларының төзексезлеге нәтиҗәсендә барлыкка килгән. 11 декабрьдә төнге сәгать 1дә Югары Мәлем авылында янгын чыга. Биредә бер шәхси хуҗалык сарае яна. Зәйлеләрнең махсус хәрби операция зонасына гуманитар ярдәм әзерләүләренә сокланмый мөмкин түгел. Кем ничек булдыра, шулай ярдәм итәргә тырыша. Районда 10га якын маскировка шелтәре уру пункты эшли. Хәзер алар ватанны саклаучыларның алыштыргысыз ярдәмчеләре. Исказай бистәсендәге шелтәр уручылар хакында сөйләгән идек. 5 декабрьдә аларның эшли башлауына 1 ел тулды. Исказай бистәсендәге макрамы маскировка шелтәре үрүчеләр төркеме оешканга 1 ел. Сөенечле вакыйга уңаеннан аларны район җитәкчелеге дә тәбрикләде. Ел дәвамында волонтерлар 231 маскировка шелтәре эшләгәннәр. Хәзер исә чираттагы гуманитар ярдәмне узатырга җыеналар. Госпитальләр кыр шартларында булгач, тышкан күселәр күп диләр. Ир-егетләр сорау буенча алардан каршы туру чараларын да исәпкә алганнар. Бездән сорыйлар тышканнан клей и отрава. Волонтерлар шелтәр генә түгел, госпитальдә ятучылар өчен кечкенә матраслар, эчке киемнәр дә теккәннәр. Халыктан җылы юрганнар да җыялар. Гөлсинә Габдуллина да игелекле гамәлгә кушылган. Буш вакыты чыккан саен бирегә килә. 2 сәгатем бар, мин 2 сәгатемне шушында киләм. Җә иртә белән киләм, җә обедта киләм, җә кич белән киләбез оныклар белән. Мин внучка тоже плела инде. Нравится, бик шой. Коллектив шундый рәхәт монда дип әйтим, рәхәт. Бөтенесе булышасылар килә. Маскировкалау япмалары уру төркеме оешканнан бирле шелтәр үрергә йөрүче Анна Карпованың да күңелендә бер генә теләк. Солдатларга ничек булса да булышык дип ярдәм итәбез, и коллективка уже елендем. Солдатлар сорыйлар сетларны благодарственный хотлар җибәрәләр. Кисәләр, үрәләр, аларның эшләгәненә хәтта күз диярми. Соңрак төргәк белән капчыкларга тутырып үзләре үк шәһәрдәге гуманитар ярдәм җыю пунктына илтеп тапшыралар. Аларга күбрәк кеше кушылса, эш тә тизрәк барыр иде диләр. Әлегә эшче кулларга кытлык сизелә. Моны төркемдәгеләр дә яшерми. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зәй яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Зәй ваклары һәм Новый Зәй газеталарына 2024 елның 1нче ярты еллыгы өчен язылу бара. Районда булган вакыйгалардан хәбәрдар буласыгыз килсә, басма матбугатка язылыгыз. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.